Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Hürmetli тамашачылар, ижади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең солисты Азат Галимуллин. Азат, хәерле көн. Хәерле көн. Ничек кәефләрең? Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh, бар да яхшы. Бик яхшы. Азат, менә безнең инде әңгәмәбезнең иң башында безнең бүтән геройларыбызга бирелә торган сорау. Син үзең кайсы яклардан, кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Мин төп Актаныш районы Киров авылында туып үскән егет. Шул ук авылда инде 11 еллык мәктәпне, урта мәктәпне тәмамладым. Аннары инде мәктәпне бетергәннән соң Әлмәт музыка көллиятенә укырга бардым. 2006 елдан 9 елда тәмамлап, Казан дәүләт университетына, Мәдәният университетына укырга килдем инде. Һәм анда 3-4 ел укыганнан соң миңа бәхет тәтеде Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә керергә. Шуннан бирле менә 10 ел дәврында ансамбльдә шушы Казанда кайныйбыз. Әйе, бик яхшы. Азат, менә син кичкенәдән шулай гармуннарда, баяннарда уйнап үстеңме, яки инде бу теләгең синең үсә менә шулай барлыкка килдеме? Бу кичкенәдән үк миңа инде гармун җене кагылганда диләр инде кайбер кешеләр. Бик теге кичкенәдән абыем Алабуга көллиятендә укыган вакытта практика үтәргә кайтты авылга һәм инде мине баянда уйнарга өйрәтте. Шул вакыттан 1996 елдан бирле менә гармон булсынмы, баян булсынмы, тальян булсынмы, нинди генә инструмент булмасын, колдан төшкән юк инде. Аллаһка шөкер. Шуңа күрә бик канәгать үземнең профессия буенча да. Күпләр генә инде ике туган абыем мине поварлыкка да җибәрмәкче, но мин шушы музыка өлкәсен алдым, сайладым. Чөнки ул минеке. Әйе, чыннан да менә повар дигәннән сине беренче тапкыр күргәч, менә сине чыннан да менә шушы һөнәр иясе дип уйлап була. Чөнки синең бөтен гәүдәң, төзелешең менә шушы һөнәрлек, поварлык һөнәренә туры килеп тораймы? Аллаһка шөкер, бу мөсәкендә пешерергә дә яратам, ашарга да яратам, күренеп. Гаиләдә инде беренче чиратта теге кухняда ике хуҗа булмыйлар бит, шуңа күрә инде үземнең үстә бара бу мөсәкендә. Әгәр дә мин эштә булганда инде концертларда булганда хатыным Аллаһка шөкер тормыш иптәшем барысында алыштырып бара, все нормаль тәртип. Шуңа күрә теге ул пешергән вакытта гел мин килеп тегеләй әйтәсең, ул әйтәсең, Проба аласың, фәлән әйтәсең. Мә үзең пешер инде дип тә бик белгәчтен дигән чакларда булган, шуңа күрә. Ир кеше ашарга пешергәндә фәрештәләр канатларын җәеп тора диләр бит. Шуңа күрә инде синең хатының шат кынадыр, синең шулай кухняда шулай пешеренгәнеңә. Аллаһка шөкер, ул яктан зарланырлык түгел. Әйе. Менә инде бу синең инде булдыклылыгың турында сөйләй, син бит инде оста музыкант та, димәк инде син хуҗалык эшендә дә теге ир кеше эшен генә түгел, менә хатын-кыз башкара торган эшне дә димәк син сыйфатлы итеп тулысынча башкарасың. Димәк инде синең инде бөтен яктан булган кеше икәнлеген күрсәтә торган бик яхшы сыйфат.
көз тимәсен, теге үз-үзеңне мактамасаң, сине берәү дә мактамый бит. 70 төрле һөнәр булырга. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр дөрес. Шуңа күрә bir 65-і бардыр инде. Менә әйдәле синең инде төп һөнәреңә кире әйләнеп кайтыйк. Менә син бит инде үзең оста гармончы, баянчы. Менә безнең инде тамашачыларыбыз сине безнең концертларыбызда инде оркестрда шундый кырыйда матур иттереп, менә шулай бәрмә уен коралларында уйнап утырганыңны күрәләр име. Менә ни өчен син шушы инструментта уйныйсың? Ни өчен син оркестрда баянда уйнамыйсың? Университетта укыган вакытта оркестрда безнең шөгыльләнә торган бүлмәдә бәрмә уен кораллары торды гомер буена. Мин беренче курстан, икенче курста, ана өченче курста карыйм, бере дә уйнамый. Оркестрда юк уйнаучы кеше. Һәм инде Шамил абый белән сөйләштек тә, Шамил Сәйшемов белән әйтәм, үзләштерсәм ярыймы, ничек була? Бернинди каршылыклар да юк. Рәхәтләнеп кабул итәм, өйрәтәм, нәрсә беләм үзем, күрсәтәм диде дә инде. Шуның белән мин киреп киттем оркестрда. Югыйсә баянистлар күп, гитаристлар күп, корайчылар күп, инструмент тәк тора. Шуңа күрә инде югыйсә ул теге үземнең ритм буенча бик әйтеп тә бетерә алмыйм. Төгәл кеше дип әйтим. Шуңа күрә үземнең өстендә эшлим әле бүгенге көндә дә. Ул бит инде яшибез дә, укыйбыз да, яшибез дигән кебек. Шуңа күрә инде менә Шамил абыйга рәхмәтлемен, шуның белән оркестрда үзем тагын бер инструментны үзләштерергә туры килде. Һәм инде мин ул вакытта аныңчы бас гитарада уйныйдым оркестрда. Ансамбльне күргәч, ансамбльне белгәчтен, и Ходаем, бар баянчылар бар. И Ходаем, әйтәм, бас гитарага эшкә керергә дип хыялланып йөргән идем. 4-нче курс җитте, Шамил абый әйтте, ансамбльгә ди, бер уен коралларында уйнарга кеше кирәк, барасыңмы диде. Ике уйлаганчы барам дидем дә килдем дә инде. Шуңа күрә мине Рашид Мустафин, Айрат Натович белгәнчеләр каршы алдылар, карадылар да, прослушание ясадылар. Шуңа эшли, уйный, старасың, теге биюче дә бии стара диләр бит. Шуның кебек инде төтү Аллаһка шөкер, менә 10 ел инде чынбарлыгы белән шәһәрдә сирәк. Теге хәзер бөтенесе бит роктор, эстрада, ул яктан уйнаучылар бик күп. Әмма ләкин татар милләтен, татар биюләрен, җырларын аңлаучы кешеләр кайдадыр кирәк түгел, кайдадыр күбрәк кирәк, кайдадыр әзрәк кирәк. Менә шуңа күрә инде түгел. Бүгенге көндә ул эшне алып барабыз инде. Аллаһка шөкер. Шуннан да менә оркестрда кайбер кеше уйлыйдыр, менә төп инструментлар инде баян, теге беренче скрипка дип теге алар бит инде төп юнәлешне күрсәтәйме. Әмма миңа калса, менә безнең кебек коллективларда, менә җырчылар, биючеләр булган коллективларда әлбәттә инде ул менә ритмда уйнаган бермә уен коралы бик зур роль уйныйдыр. Чөнки биючеләр бит биегәндә аларга бит ритмны төгәл бирергә кирәк. Аякларын төгәл итеп бассын өчен инде биючеләр өчен син бигрәк тә мөһим инструмент. Бик дөрес әйтәсез, мөһим, чөнки әз генә темпны кызурак аласың икән, алам сакласын, биючеләр имгәнергә дә мөмкин. Шуңа күрә без инде бас гитара белән оркестрның нигезе дип әйтсәк, ул дөресрәк тә булып чыга инде. Шуңа күрә без башыннан ахырына хәтле зур контрольдә тотарга тиеш бөтен әсәрне дә. Биючеләрне генә түгел, шулай ук җырчылар белән дә, чөнки аларга да тизрәк булса дыхание сулыш алырга җайсызрак. Әгәр дә әкрен була икән, сузып җибәрәсең икән, шуңа күрә бөтен әйберне дә биючеләр артыннан, бөтен хәрәкәтне, бөтен җырчыларны без күз алдына тотарга тиеш инде. Безнең ансамбльнең оркестры шунысы белән аерылып тора. Ул әле үзе оркестр буларак кына чыгыш ясамый, инде күп җырчыларга аккомпаниатор буларак уйный, шулай бит инде биючеләргә менә шулай аккомпаниатор буларак шу биюләрдә уйный. Бу инде оркестрның тагын да югары һөнәри сәләтен күрсәтә торган сыйфатлар, шулай бит инде. Миңа шунысы да ошый безнең ансамбльдә, без бөтенебез дә бердәм. Бездә юк, ул булырга да тиеш түгел, ул биючеләр, җырчылар, ул бердәм, ул бер йөрәк. Ансамбль. Ансамбль шуңа да, миңа шунысы ошый аны теге барабыз икән, бөтенебез дә барабыз, бармыйбыз икән юк. Әйе, армиядә кебек. Армиядә кебек. Күтәреләбез икән, бергә төшәбез икән бергә. Шуңа күрә инде ул яктан менә миңа иң ошаган әйбер шул инде, безнең ансамбльдә.
Менә Азат карап сизеп торам, син үзең бермә уен коралларында уйнасаң да, кулыңнан бер кайчанда гармун төшми, бер кайчанда менә шундый уен кораллары төшми. Менә тамашачыларыбызга сөйләп кит әле, менә синең алдыңда менә шундый матур, менә яшел, кызыл, шундый төрле төсләрдән корылган, ясалган менә шундый матур уен коралы. Менә бу гомумән ничек дип атала менә әлеге уен коралы? Бу үзебезнең Вараксин Тальяны дип атала инде бу. Үзебезнең татар милләтенең менә шын тальяны инде бу. Күренеп тора менә нәкъ үзебезнеке икәне. Сез аның менә бу кайышларына карагыз әле, ничек матур иттереп ясалган, шигелгән. Моны егетләребез Айрат абый Харисов ясый. Инде ул осталарның остазы. Хәзер инде Татарстан буенча ату бөтен дөнья, бөтен Россия, бөтен җир шары буенча инде шушы гармоннарны таныта инде. Аллага шөкер. Аның тавышлары да менә бер генә регистр белән түгел, 2 регистр белән Берсе шушындай булса, менә әгәрдәнсә икенче. Шундай кыңгыраулар белән. Менә кыңгыраулы яшел гармон булган бу. Менә бит ничек чыннан да шундый сокландыргыч тавышы, миндә әлбәттә музыкант шулай уйнамаса, әлеге уен коралы шулай матур күренмәстә иде. Музыкант бит инде үзенең эш серләрен я гармон аша, гармон моңа ярдәмендә халыкка җиткерә. Җырчылар җырлап җиткергән кебек. Шуңа күрә инде теге гармонның яхшылыгыннан да тора инде настроение дип әйтәбез. Ай. Барыбер да гармон яхшы булган сайын настроение әйбәт. Шуңа күрә уйнавы да рәхәтрәк, күңел дә рәхәтрәк җырлый. Шул. Кайсы бер хәзер дөрес әйтмәгәнмендер инде. Элекке гармоннар бар. Алар бик сирәк инде. Аларны кайсы бер яңа гармоннар алыштырмаска да мөмкин. Ул ягы да бар инде. Ни өчен алай? Алар ул вакытта барыбер да металл башка төрле булган. Хәзерге ниләр белән чагыштыра башласак, качество дип әйтегән сыйфат. Хәзер сыйфаты яхшырак ба? Юк, хәзер әзрәк сыйфат яхшырак түгел. Элеккегә шуңа да менә гармончылар монда куярга тырышалар, эшкә элеккегә булган җиз тавышларны. Шуңа күрә хәзергеләре бик мактарлык түгел инде. Менә бөтен кеше бит теге борынгы әйберләрне мактыйлар. Менә элекке холодильниклар инде Советлар Союзы вакытында чыккан холодильниклар кайбер кешеләрнең әле бүгенге көнгә кадәр бик яхшы иттереп эшләп утыралар, җырлый. Алар аны ремонт ясата. Әле ул тагын шуны хәтле эшли. Менә шуңа күрә инде элекке әйбер диләр. Менә тагын бер безнең менә монда өстәлдәге гармон белән дә таныштырыр инде әйдәгез тамашачыларны. Ансы инде һаман да шулай Тальян гармон абыйсы дип әйтсәк тә була инде. Теге туганнар. Бер туганнар. Бер туганнар инде булар. Шуңа күрә бас ягы белән генә әзрәк руслаштырылган дип әйтсәк тә була инде. Монсы үзебезнең 2 нотада гына булса дигәндәй руслар әйтмешә туда-сюда. Монда инде гомумән тулысынча алганда ул инде әзрәк руслаштырылган формада бара инде. Афәрин. Менә син уйнаганда, менә йөрәкләр менә дөп-дөп тибә башлый, менә шулай җырлыйсы килә башлый, менә кушылып җырлап китәсе килә. Шуннан да гармончының бармакларыннан тора шул инде күп әйбер. Беренчедән гармонның сыйфатыннан торса, икенчедән инде гармончы ничек кенә уйнаса да, әгәр дә инде гармончы уйный белмәсә, гармонның шәп булса да теләгәнчә көйне биреп булмый шулай бит.
Азат менә тапшыруыбыз барында әйткән идек инде, егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дип име? Син 65 кенә дигән идең әле. Ну миңа калса син инде 70-ндә узган. Чөнки син беренчедән яхшы повар булсаң, икенчедән яхшы музыкант булсаң, әле бер генә музыка уен коралында уйнамыйсың. Өченчедән синең бит әле тагын бер бик яхшы шундый сәләтең бар. Син көйләрдә иҗат итәсең, име? Менә әйдә шул турыда да безгә сөйләп кит әле. Бүгінгі күндә минем фикерим инде бик авыр. Чөнки көйләр язасың, кайдадыр мин аны бәлкем кайдадыр ишеткәнмендер. Һәм ничәдер атнадан соң, ничә айдан соң минем башка килгән кебек тә тоела миңа. Шуңа күрә инде әгәрдә берәр башка килә икән, мин аны яздырып әниемә җибәрәм. Чөнки ул минем бүгенге көндә шын барлыгында әйткәндә архив. Һәм иң беренче эксперт ул синең, име? Эксперт инде. Берәр көйлә охшашлык бармы, юкмы, нәрсәләрдер, ничек ул миңа инде юнәлеш. Охшашлык бар икән, мин аны инде үземнеке дип чыгармыйм. Кертеп җибәргән бу ансамбль теге репертуарларга өзекләр итеп инде. Чөнки бит инде менә бүгенге көндә теге тизмәләр эшлибез бик күп кенә. Бер көй белән генә 3 минут ярым күңелсезрәк бит инде. Теге берничә көй өстибез инде. Шул вакытта инде үземнеке дә кирәк итә инде. Мин аны бары үземнеке дип әйтә алмыйм. Чөнки белмим, минеке ул юкмы әйтеп биттем инде. Куркыта да бит инде. Бүген куркыныч тормышта яшибез. Аллам сакласын, ул берәрсенеке булса, шош дип анан миңа проблемалар бирүгә кирәк. Шуңа күрә инде бар, Аллага шөкер, теге эксперт әйткәннән соң эшләгән җырлар, көйләр, язган бөек көйләр дигәндәй бар, Аллага шөкер, эшлибез. Бик күп кенә оркестровкаларда эшлибез, аранжировкалар, ансамбль белән берлектә. Аннан татар эстрадасы белән бик күп кенә элемтә бара, районнар белән эшлибез, Аллага шөкер. Барыбыз да шул созвездиелар, сандугач сайрар илем конкурслар хәзер бөтенесе дә инде безнең аркылы үтә, чөнки жюри бүгенге көндә яңа әсәрләр сорый, яңа аранжировкалар сорый. Булганлыгы кешелеке белән генә эшләмәгез, үзегездән әзрәк чыгарып эшләргә кушалар. Шуңа инде Аллага шөкер, бүгенге көндә эшләргә эш бар. Зарланырлык түгел. Яхшы. Менә эксперт дибез, әниең дибез, име? Менә аның синең җырларыңны кайберсен кире какканы бармы? Менә улым менә монсы ниндидер җырга ошаган, монсы миңа ошамый дип әйткәне бармы? Бар инде ничек булмаса. Бүгенге көндә мин әниемә бик зур рәхмәтлемен, чөнки мине аякка бастырган өчен, кеше иткән өчен. Аннан болай кечкенәдән бирле ул җырларга ята, мин кечкенәдән бирле аларга кушылып, әниемә кушылып, бик күп баянда гармонда уйнап утыра идем. Шуңа күрә минем сәләт артты. Аның ярдәме ул гына түгел, алар күршеләр көтеп айтыр алдыннан урамда капка төбендә гөлҗырлар утыралар. Шуңа күрә мин аларга чыгып, урамда гармонда теге кеше элек мунчада гармонда уйнарга өйрәнсә, мин капка төбендә дип әйтсәм дә була, көтеп айтканын көтеп, менә каршы ала идек. Шуңа күрә Димәк, син авылдагы бөтен әбиләрнең иң яраткан кешесе булгансыңдыр инде. Авыллык булмаса да бөтен урам буйлап гел киләләр, җыелалар, җыеннар гел үтә иде. Мин беләгә чактан теге ул әйтәләр бит инде. Сез кая яшьләр бит инде диләр. Мин үземне гел яшьтә дип санамаган кебек, чөнки нинди генә мәҗлескә, нинди генә җиргә бармасаң да, мин гел борынгы җырларны җырлый башлыйм, үзем уйнап баянда булса да инде. Ул бөтенесе шаккатып, каян беләсең син буларны? Бөтенесе эстрада җырлый, син каян беләсең бу җырларны дип инде аптырыйлар. Шуңа күрә һәм хәзергесе бүгенге көндә яңгыраган эстрада җырлары кирмәде башка. Мин шул ук элекке тормышта калганмын дип тә уйлыйм инде үземне кайбер чакта.
Азат, менә музыкага мәхәббәтең сиңа әниеңнән күчкән. Менә мәхәббәт турында сүз киткәч, әдә инде синең гаилә хәлең турында, гаилә тормышың турында да сөйләшеп алыйк. Менә тормыштагы үзеңнең сөйгән ярыңны, мәхәббәтеңне син кайда очраттың? Әлбәттә укыганда булды ул хәл. Мин 3нче курста тәмамлаганда, тормыш иптәшем 2нче курста иде, без очраштык, кавыштык дигәндәй. Аннары инде миңа китәргә туры килде Казанга. Әле ул 1 ел Әлмәттә укып калды инде. Элемтәне үзмәскә була, без мин укырга Казанга укырга кергән елны без инде никах укытып куйдык. Безгә тугры булсын дип. Шуңа мин уже Аерылмаска инде. Шуңа күрә без 1 ел аерымда булмады инде. Ул атнаның 2 көнен монда булсам, калган көннәрен Әлмәттә, я инде атна ахырында монда булсам дигәндә башыннан Әлбәттә була. Шуңа күрә теге ул сизми дә үтте китте ул 1 ел дигәнем. Аннары инде ул да Казанга укырга керде. Бергәләп укыдык. Мин инде үземнең янга эшкә чакырдым инде. Бергә буларбыз дип инде. Бүгенге көндә, Аллаһка шөкер, кичкенә генә кыз үстереп киләбез. Күз тимәсен, бию сәләте бар, кызыбызда җыр сәләте бар. 3 кенә яшь булса да, җырлап биеп, безне сөендереп йөргән. Бәлки әле ул да әти-әнисе юлыннан китәриме? Сезнең һөнәрегезне сайлар. Алла бирсә, теге поживем, увидим дигән кебек. Әйе. Менә урысларда бит инде замужем диләр. Ул бит инде замужем дигәнне аңлата, ире артыннан дигән сүзне аңлата. Менә Инна, синең тормыш иптәшең чыннан да замужем. Чөнки ул һәр вакытта да синең артыңнан бара. Әлмәттән синең артыңнан Казанга киткән, Мәдәният университетында бергә укыгансыз, һәм инде синең арттан шулай инде безнең ансамблебезгә эшкә керде. Менә чыннан да шушындый матур гаилә булу, ансамбльдә инде менә шулай гаилә династияләре булу, бу бик матур күренеш. Әмма аның бер минусы да бар, шулай бит инде. Чөнки гастрольләр күп ансамбльдә, гастрольләргә киткәндә менә икегез дә туры килгәндә менә баланы кая калдырасыз? Әле бүгенге көндә теге 3 яшь тулып бетмәгәчтен инде я мин бармаган вакытта инде тормыш иптәшем бара. Чиратлашып йөрисез. Аны Аллаһка шөкер барыбыр да безнең әби булыша инде. Яраткан тёшем дип әйтәм инде. Ул яшәрәк. Минем әни дә әйтте инде аны. Валентина бала синең өстә булачак инде. Балаларга ярдәм итәргә. Мин әзрәк шунда итен сөтен акчасын җибәреп торалсам, пенсиясын җибәреп торалсам, синнән инде барып ярдәм кирәк булачак диде. Тоту Аллаһка шөкер менә теге килеп җитә, ярдәм итә. Ул яктан инде проблема юк пока. Бик яхшы, менә шундый ярдәмчеләр булганда, ул инде гаиләдә бигрәк тә яхшы. Азат, менә миңа калса, син кулыңа нинди генә һөнәр алсаң да, шуны ахырына кадәр 100%-ка башкарып чыга алырсың кебек. Менә алдагы планнарга килсәк инде, син үзеңнең алдагы тормышыңны, киләчәк тормышыңны менә шушы сәхнә белән күз алдыңа китерәсеңме, яки инде башка өлкәдә үзеңне сынап карыйсың килү теләге тумадымы? Ул теге вакыт үткән сайын уйлыйсың инде, күп уйлар килә дигәндәй, шуңа күрә ул бар инде ул. Шул вакытта сәхнәне дә югалтасы килми. Шуңа күрә бәлкем бергә үрелеп җитәкчелектә эшлисе килә инде. Киләчәктә Алла бирсә, теге проектлар бик күп, уйланган эшләр бар. Дөресен әйткәндә, алдан уйларга яратмыйм. Ничек кенә, нинди генә планнар курсам да, ул минем барып чыга торган әйбер түгел. Минем бүтән әйбердә теге вакыт җитә, шул вакытта эшләнелә. Шуңа күрә кайбер чакта бик озак уйлыйсың, бик планлаштырасың, һәм көне сәгате килеп җитә, шалт бер нәрсә килеп чыга да, юл барып чыкмый. Шуңа күрә Алла бирсә, теге өмет бар. Бүгенге көндә эшләргә. Теге бирешмәенчә, нинди генә авырлыклар килеп чыкса да, нәрсә генә булса да дигәндәй, шуңа күрә туктап калырга түгел, алга. Миңа калса, менә син чыннан да җитәкче булып та эшли алыр идең. Менә инде артист буларак инде
Син шын артист дип әйтәсем килә. Чөнки менә бәрмә уен коралларында да оста итеп уйныйсың. Гармуннарда, баянда да шундый матур иттереп оста итеп уйныйсың. Син сәхнә өчен яратылган кеше дип уйлыйм мин. Ничек кенә булмасын, алдагы тормышың синең инде матур булсын иде. Алдагы елларда сиңа тагын да зур уңышлар телибез, дәрәҗәле исемнәр алуыңны телибез. Һәм инде безнең ансамблебездә шулай матур иттереп бергәләшеп тагын озак еллар бергә эшләргә насыйп булсын иде. Бик зур рәхмәт сиңа әңгәмәң өчен, Азат. Тапшыруыбызны Тальян гармунда синең башкаруыңда матур көй белән башлаган идек. Инде тапшыруның ахырында синең башкаруыңда шулай матур иттереп шушы матур көйне тыңлау белән тәмамлыйсыбыз килә.